Біздің екінші ойын триатлоннан башланып кетті. Міне шундайрақ біз башлап жіберебіз екінші ойынны. Марсель, рахмет алып шыққан үшін. Шулай ук біздің хөрмәтле жюри сұрау беруге тиіш. Алмаз Тагирович. Отырып-ма, мен мында Шакур Бутый башына. Бутый? Бірінші сұрау, отырып сөйлеймі, басып сөйлеймі? Что хотите, то и делайте. Рахмет, Роберт. Все-таки басып, наверное, чөнки мында yazылған шешкелерінің неге керегі бар песня deyip. Меннен мында күлмәкші болған артырын деймі? Ладно. Давай, Амир Исламов. В общем, кімнің нервысы начар, жүрегі слабый, құлақларығын тымалағыз. Мен жырлайым. Шешкелерінің неге керегі бар? Бәйесі $10 болғанда. Міне, сіздің тауышыңыз әлі нормальный. Мұндаға жауап берушілерден шылайға ғарда жауап берсе. Әйді, әфәрин. Шешкелерінің. В общем, не керегі бар шешкелерінің. Аларны ашып табылмағаш. Бір поправка дегенде ғафу етіңіз, инде $20 шешкелер тұра. Міне шулай. Рахмет. Біз оны аңламадық. Интіктірмәгеніңіз үшін мені. Айдағыз, тәп-тәти. Ой, тәп-тәти, тотартим. Сразу қорап қойды бейді. Жетті қиефет ясадық. Барымызда. Шешкелерінің неге керегі бар? Илнасы фиолинға біләгі тәрішін. Все-таки меня жерлейсіз, ей ме? Так, бар ма тағын бір әрі? Yok mu? Бұтан жауаплар yok mu? Дұрыс ішлейсіз, шықмағыз. Бұта жырламасын. Дұрысыңыр айтқанда нормально келіп шықты. Шыннан да. Бүгін КВМ бетінде бүгін кіші күлдірәбіз. Рахмет сізге. Амир Исламов, қойнар алғышыларыңыз достар. Рахмет сізге. Олға тауы давам етеміз. Сұрауына кім бермеген? Фарида Якуповны сәмісіз. Фарида Якуповны бере сұрауына. Әйдіңіз, Фарида. Кризис вақытында қызларны нәрсе білән қызықсындырырға болам. Қызықсындырып бұла, Фарида Якуповны. Қызықсындырып болам. Кризис вақытында қызларны нәрсе білән қызықсындырып бұла. Яра Роберт сіңе передаю инициативу дегендей. Яры. Инициатива мені берді. Мен өзім айтырмын. Сен сұрау беріп тұрырсың енді. Мен берейін ме? Бер. Кризис вақытында қызларны нәрсе білән қызықсындырып бұла. Гречка. Қара бұдай дергейді. Но, достар, минус түгел, керісінше плюс қойығыз. Егет тұрышты. Күзлеклі егет тұрышты, алға таба. Кім сұрауына? Сұрауына мен өзім берем бейті. Мен берем. Yok, мен сұрау берем. Мен сұрау берем, сен жауап қайтарға тиірсің. Айда, кризис вақытында қызларны нәрсе білән қызықсындырын бұла? Қызлар, сіздің Обама білән танышасығыз келмей ме? Нәрсеге күлесіз? Обамаға ұшаған. Шуңа қой айтамын. Обамаға ұшаған? Қора? Yok. Ұшамағансың. Yok mu бұтен сұраулар? Yok mu? Кризис вақытында қызларына нәрсе білән қызықсындырып бұла. Кәмпи. Татартем. Фәрин. Марат. Болмай. Yok. Рахмет. Хаминді келесі сұрау. Үшінші сұрау көшебіз. Тәбрис Ерулин. Рахмет. Банал сұрау. Нефтнің бәйесі қойшан өсәшек?
Нефтнең бір баррель бәясе дөресрәге шулай буладыр инде. Әлбәттә инде эш түгел. Нишләп әлбәттә дисең? Нишләп әйтмәдең син аны? Нефть. Син яздымы ул сорауны? Юк. Но мин әгәр дә мин язган булсам, мин баррель дип язар идем. Нефтнең бер баррель бәясе кайчан өскә күтәреләчәк дип. Афәрин. Татартим. Мин Тәбризгә афәрин дидем. Кайчан күтәреләчәк? Кыш көне кар ява башлагач. Менә хатын кызның башында шулай менә. Хатын кызның башында менә шулай. Кайчан нефть күтәрелер микән? Кар ява башлагач. Әйдә, афәрин. Бәясе кайчан күтәреләчәк? Су кырычагының күзе ачылгач, Рәшит Шамкайның кашы кыйылгач. Бу алга таба кампи. Бәясе кайчан күтәреләчәк нефтнең? iPhone бәясе төшкәч. Ну бу бит хак, бу бит дөрес. Шуннан да шулай булачак. Кызык түгел. Но Марат. Марат Квен командасы. Рахим. Нефтнең бер баррель бәясе кайчан күтәреләчәк? Нефтка балны кушыну туктаткач. Чөнки беренче уенда безнең шундый сорауга җавап бирделәр. Син кайер дидең, Марат. Булдымы? Бар икән. Әйдә, Марсель. Кампи. Бер нефть барреленең бәясе кайчан күтәреләчәк? Альфина Азгамова дабстеп җырлый башлагач. Җырлый башлагач түгел, бии башлагач. Шуның белән тәмамаймы безнең сораулар. Тагын бер сорау бармы? Кем бирер микән ул сорауны? Ул сорауны безнең Рамил Агдеев. Әйдә, Рамил. Манчы сорауыңа. Әйдә. Сорауны миңа Руслан Харисов язды. Белә, шундый сорау менә. Сыер му дип кычкыра. Бәрән бә дип кычкыра. Ничек иттереп төлке кычкыра? Хәтерлим ул сорауны. Руслан биргән яны вакытында. Сиңа гына түгел, миңа да биргән ул сорауны. Җавап таба алмадым. Әйдә. Кем беренче? Татар Тим. Сыер му дип кычкыра. Бәрән бә дип кычкыра. Төлке ничек кычкыра? Клабок, клабок, мин сине ашыйм. Сыер му дип кычкыра. Бәрән бә дип кычкыра. Төлке ничек кычкыра? Пам-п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 ам, тавык тәмле. Бу клиптан әйдә, кампи. Сыер му дип кычкыра. Бәрән бә дип кычкыра. Төлке ничек итеп кычкыра? Ох, анаңны евро 100 сум. Җавапны Руслан язды безгә. Руслан, синең сиреңне ачтылар. Сакаллы сабый. Булдымы? Марат. Кара, менә ошаганнар, кара, Рамил белән Марат. Марат! Апайым! Миңа җавапны шулай ук Руслан Харисов язды. Шулаймы? Алга тапшыр. Сыер му дип кычкыра, бәрән бә дип кычкыра, төлке ничек кычкыра? Төлке! Инде. Дәрсәгә чыктың син. Ну, кара будай белән нормально булды бит инде. Җитәр шуның белән. Гомумән чыкмаска кирәк, монда инде һаман чыга. Төлке җырны ахырына кадәр җырлап бетерергә кирәк. Аңламадылар. Төлке, рюмка водка на столе. Әйдәгез. Хөрмәтле жюри әгъзалары, кайсы? Бер генә команда китә безнең. Кайсы команда булыр микән ул? Мин инде үзем чамалыйм, үземчә. Кайсы команда калдырып китә бу сахнаны? Менә жюри нәрсә дип әйтер микән? Бармы монда җанатарлар? Әйдә, тиз генә җанатарлар. Кампиквен командасының җанатарлары бармы? Әйдәгез әле тәмамда. Әйдәгез. Татар Тим Квен командасы. Афәрин Квен командасы. Ого. Һәм дә инде Марат Квен командасы. Эй, Марат, гафу ит безне. Марат, гафу итегез. Карай бодай белән стырак дигәндә әнә.
Рахмет Марат Коен командасына. Һәм инде без әкрен генә биатлонга күчәбез. Ягъни инде яңалыклар конкурсына. Әйдәгез. Биатлончылар алга таба. Киттек. Афәрин. Белемле үлмәс. Авылда химия укытучысы иң яхшы самогон ясый. Алга таба. Мишәр малайы үзенең хатынына фамилиясын бирмәгән. Рахмет. Татар Тим Коен командасы. Шрекның татар версиясында Фиона Көндез татар кызы әтінлі маржа. Алга таба. Помидор ярдәмендә убышырга өйрәнгән егеткә тышында томатная паста кере. Рахмет Татар Тим Коен командасына. Алга таба дәвам итәбез. Кампи. Исәнмесез. Сәлам. Йыралаш карап үскән малай төнлә кызы белән пуа эшли. Дәвам итәбез. Зур авызлы кыз разливуханы авызында алып кайта. Менә монда инде шамалагыз. Хөрмәтле жюри. Кайсы команда безнең 0,6 балл белән бу сәхнәне ташлап китәчәк? Штрафмы? Штраф әйеп. Штраф. Штрафной круг. Әйдәгез. Афәрин. Бер мөгезле кәҗәне кардәшләре шүрәле дип йөртә. Алга таба. Татар Тим. Генерал ялганчы лейтенант, оказывается. Рахмет Татар Тимга. Кампи. Кетүдә кара бәрәнне Обама дип йөртәләр. Менә хәзер инде безнең хөрмәтле жюри әгъзалары тагын бер нимә? Дөрес эшлисез, чыннан да. Булды җитте инде, әйдәгез. Афәрин, киттек. Авылда интекә малайның кушаматы карабыдай. Алга таба Татар Тим. Әби мишкә камыр урынына тирес салган һәм колобок урынына колобук килеп чыккан. Рахмет. Кампи Коен командасы. Туз исемле малайны урманда пошилар ялап үтерде. Онсында инде менә хәзер жюри кайсы команда китереп икән? Бәхәс кызганнан кызга бара монда ахрысы. Шуннан да кайсы команданы алып ыргытырга белмиләр. Ну, Татар Тим. Кайдан монда яңалыклар сезнең? Колобок турында. Үзем уйлап таптым. Шаган. Шуннан да нефтның бер баррель бәясе кара яугач күтәрелә монда менә колобок турында. Менә шундый фикерләр синең башында, әйме, Гөлия? Үч командага да 0,8 балл. 3 командада. Китегез моннан. Ой, рәхмәт сезгә. 0,8 балл. 3 командага. Кайнар алкышлар, дуслар. Yes.